Партия һәм дәүләт эшлеклесе дипломат Фикрәт Әхмәтҗан улы Табиев 1928 елның 4 мартында Рязань өлкәсенең Ермиш районы Әҗе авылында крестьян гаиләсендә туа. Безусловно, первым руководителям доверена судьба государств, миллионов людей. С них требуется успешное решение самых сложных политических и социально-экономических проблем. При этих реалиях жизни Фикрет Ахмеджанович оставался и остается в памяти людей человеком с большой буквы на все времена. Который всегда находил правильные слова и всегда поддерживал те наши начинания, ту нашу работу, которую мы ведем. И, конечно же, он всегда был патриотом нашей республики. Мы всегда его помним, гордимся. Человек, который имеет 5 орденов Ленина. Это уникальные люди. Поэтому его память всегда будет с нами. Фикрат Ахмедьянович Табеев, он являлся магнитом для притяжения всех татар Москвы. И в этом большом городе, мегаполисе, вокруг Фикрата Ахмедьяновича Табеева объединялись все татары. И все выходцы из Татарстана. Нам его очень не хватает, но принципы, заложенные им, это кадровая политика, это национальная политика, и свою сохранить идентичность в большом мегаполисе, мы его заветы до сих пор осуществляем в жизнь. Созданный им клуб в начале 90-х до сих пор существует, живет и ведет эту деятельность. Табиев 1957 елдан 1979 елга кадәр КПССның Татарстан өлкә комитетында хезмәт куя. Фән, мәктәпләр һәм мәдәният бүлеге мөдире, идеология буенча секретарь 1959 елдан 2 секретарь, 1960 елдан 1 секретарь. Татарстандагы тормыш яшәешенең 2 дистә елга якыны төп юнәлешләр Табиев тарафыннан билгеләнгән чорга туры килә. Ул Татарстан өлкә комитетының 1 секретаре вазифасын башкарган еллар республиканың социаль-икътисади тормышында зур үзгәрешләр барган. Авыл хуҗалыгы үсеш алган. Татарстан заманча санагый индустриаль республикага әверелгән дәвр. Җитәкче вазифасына карата Табиев түбәндәге фикердә тора. Җитәкчелек сәнгате ул барысына да өлгерү, бар эшкә үзең тыгылу. Бер туктаусыз мин уштым, мин хәл иттем дип тәкрарлап туру түгел. Иң мөһиме эш башына булдыклы, әзерлекле, ишке тәрбиясе булган кешеләрне сайлап кую. Җитди проектларны гамәлгә ашырганда Фикрәт Әхмәтҗан улы Табиев җирле мәнфәгатьләрне түгел, гомум дәүләт максатларын алга куеп эш итә. Ул Татарстанда эшләгәндә Казан органик синтез заводы, Түбән Кама нефтехим предприятиесе, Түбән Кама шина заводы, КАМАЗ предприятиеләре комплексы, Түбән Кама ГЭС, Зәй ГРС кебек сәнәгать гигантлары төзелә. Машиналар, самолетлар, суднолар, приборлар төзелеше куәтле үсеш ала. Заманча инфраструктуралы Чаллы, Әлмәт, Түбән Кама, Зәй, Җәлил шәһәрләре калка.